Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Сәнгать мәктәбе ишекләрен ачты, яңа күлмәк кигән мәктәпнең беренче кунаклары турында безнең репортаж. Рузаль Минхажев Казанны яулый. Отаным Татарстан журналистлары Рузаль белән танышу өчен Мәтрәйгә килде. 1-2-3 бездә күлмәк көч. Мөслимдә Россия чаңгы юлы бәйгесе үтте. Рәсми хәбәрдән башлыйбыз. 4-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 5-нче сессиясе үтте. Аның эшендә Татарстан Республикасының президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров, Татарстан Республикасы буенча баш медик-социаль экспертиза җитәкчесе Ригель Низамов, Татарстан Республикасы Дәүләт советы депутаты Альберт Хабибуллин катнашты. Сессиядан Әлфинур Ногманова репортажы. Утырышта шулай ук район советы депутатлары Татарстан Республикасы президенты аппаратының ведомстволарының жауаплы хезмәткәрләре, инвесторлар, авыл хуҗалыгы формированиелары, оешма предприятие җитәкчеләре дә бар иде. Сессия утырышының көн тәртибе буенча район башлыгы, район советы рәисе Рамил Муллин 2020 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагындагы уңай динамика, мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, спорт өлкәсендәге уңышларны бәян итте. Алда торган хуҗалык елына бурычлар билгеләде. Аллаға шükür biz bu yılını матур казанышлар белән йомгаклый алдык. Тулайым авыл хуҗалыгы оешмалары ел дәверендә 2 миллиард 500 миллион сумлык продукция җитештерде. Бу узган ел белән чагыштырганда 37%-ка үсештә барабыз. Азакынчы елларда әлеге тармакка авыл хуҗалыгы юнәлешендә 7 миллиардка якын инвестиция кертелде. Бу искиткеч зур суммалар. Сессия утырышында шулай ук район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиевның, Мөслим урта мәктәбе директоры Илзир Мадияровның өстәмә чыгышлары тыңланды. Әзгат Сафаров районның социаль-икътисади күрсәткечләр буенча күп позицияларда республика рейтингында алдагы урыннарга күтәрелә баруын билгеләде. Соңгы елларда районда республика программалары нигезендә Европа стандартлары югарылыгында алып барылган төзү яңарту эшләренә югары бәя бирде. В формате работают и лицей, и колледж, и другие объекты образования, Краеведческий музей, районная библиотека, мы там сегодня заглянули. Таких подходов инновационных, правильных, современных, не все районные центры могут гордиться. В этом плане вы молодцы, все они служат сохранению и дальнейшему развитию духовно-нравственных ценностей, родного языка, образования, культуры, традиций нашего народа. И важно, чтобы они были наполнены интересными, творческим содержанием, мероприятиями, в первую очередь направлены на формирование любви к истории родного края, к литературе, искусству. Все это у вас есть. 2020 елда ничек без план буенча барган, 2021 елда также шулай ук эшләячәкбез. Районда социаль юнәлештә шулай ук уже район җитәкчесе әйтеп китте, безнең сөт комплексы ачыла. 2021 елга без полностью 1200 башны тутырып бетерәчәкбез һәм 2021 елның ахырына планлаштырабыз 1200 баш икенче тармакны да ачырга. Мәгариф учрежденияларында билим һәм тәрбия бирүдә кулланылучы инновацион технологияларга, заманча алымнарга республика районнары гына түгел, шәһәрләрдә көнләшерлек диде ул. Сессияда республика һәм районыбызның халык хуҗалыгы тармаклары үсешенә зур өлеш керткән райондашларыбызга хөкүмәт бүләкләре тапшырылды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Минзәлә урманчылыгының Усы участок урманчылыгы участок урманчысы Ринат Гыймранов, Кортлар һәм инвалидлар интернат йорты директоры Гөлнар Шакирҗанова, Үзәк хастаханә педиатры Резида Мөҗипова, район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демедов һәм сәнгать мәктәбе укытучысы Дилбәр Сәлихҗанова мактаулы исемнәргә лаек булды. Әлбәттә, бүгенге шундый матур хөкүмәт бүләге алу белән мин горурланам, сөенәм. Минем хезмәтем, минем коллективым белән бергә алып барган эш нәтиҗәсе бу. Үзебезнең коллективыбызга да бердәм булып, матур нәтиҗәләр белән киләчәктә эшләргә язсын. Сәнгать өлкәсендә эшләүгә 30 ел. Шушы дәвер эчендә күпме укучыларны, төрле укуларны укырга керттек. Һәм инде менә шушылай минем хезмәтемне бәяләгән өчен җитәкчелеккә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Минем теләгем шул, сәламәтлек бөтен кешегә, бердәмлек, сабырлык һәм бергә инновацион методлар кулланып, Әсгать Әхмәт әйткән сүзләрен кабатлыйм, алга барырга. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Ремонттан соң балалар сәнгать мәктәбе ачылды. Аны ачу тантанасында Татарстан Республикасының президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров катнашты. Моннан тыш Әзгат Сафаров тагын берничә объектта булды. Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе Әзгат Сафаров балалар сәнгать мәктәбен ачу тантанасында катнашты. Балалар кунакны шигырьләр сөйләп каршы алдылар. Мәктәпнең кабинетлары, класслар белән танышып чыккач, Әзгат Сафаров башкарылган ремонт эшенә югары бәя бирде. Одним словом, здесь готовят настоящих граждан своей страны. Огромные слова благодарности Бигзу Рахмат Сильге, Зашуэрге, главара, Варазга, Чебургуден, Танталова Камилизбе, Таврикитан, Селек Солов, Варазга. Президент ярдәмчесе Мөслимнең матур урыннары белән дә танышып чыкты. Кояшлы Кыял зона паркында зәвык белән башкарылган эшләр, Агромастер җитештерү компаниясендә алып барылучы эш күләме, җитештерелә торган продукциядә Әзгат Сафаров та зур кызыксыну уятты. Мөслим халкының лаеклы яшәү рәвеше аның хезмәт сөюендә дип тә билгеләп үтте ул үз визитында. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә җыеннар төгәлләнде. Вәрәшбаш һәм Крашуран авыл җирлекләреннән безнең репортаж. Вәрәшбаш авыл җирлегендә теркәлгән 641 кешенең 294-те эш яшендә. 2020 елда терлекләр саны 18 башка арткан. Җирлектә бер крестьян фермер хуҗалыгы һәм 2 гаилә фермасы эшли. 3 шәхси эшмәкәр теркәлгән. Туучылар саны соңгы елларда арта барса да, узган елда үлем очраклары күпкә артты. Читтә яшәүчеләр 9 кеше пропискадан төште. 2020 елда 8 сабый дөньяга килде, кызганычка каршы 19 кешебезне югалттык. Мәдәният өлкәсендә җирлек беренче бишлектә 2 авылда да театр коллективлары эшләп килә. Иске Вәрәш халык театры быел район мәдәният йортында да чыгыш ясады. Узган ел район күләмендә узган шаяннар һәм тапкырлар бәйгесендә Иске Вәрәшнең кәҗәкәйләр командасы беренче урынга лаек булды. Спортта да сынатмыйлар. Узган ел спартакиадада Вәрәшбаш җирлеге командасы 4нче урынга лаек булды. Җирлекнең рухи әхлакый тормышына да тел-теш тидерерлек түгел. Нурлы мәчет конкурсында Вәрәшбаш мәчете гран-при алды. Ул Зинфира кирип эшли башлаганда инде жулларыбыз да юк ие, зур-зур агачларыбыз бар ие. Ул зур-зур агачларыбызны кистерде, авылга кире алмыйдырык, чыга алмыйдырык. Хәзер Аллагның биргәненә шөкер, исән-сау булып, сәламәт булып, Зинфирабыз эшләп торсын. Су белән тәэмин итү урамнарны яктырту һәм юллар торышы буенча проблемалар юк. 2 авылга 77 яктырткыч куелган, 3 су башнясы бар. Халыкны чиста су белән тәэмин итү максатында су линиялары ремонтланган, башняларның санитар зонасы әйләндереп алынган, насослар алыштырылган. Бу эшләр нигездә үзара салым хисабына башкарылган. Халыктан яңгырган сораулар күбрәк шәхси характерда иде. Кемнәр нәрсә әйтсә, бөтенесе белән дә килешәм. Анда шишмә алыштыру, исем алыштыру, алар эше. Чөнки бу авылныкалар. Безнең үзебезнең Иске Вәрәштә андый әйберләр, андый проблемалар юк. Мин бик канәгать. Крашуран авыл җирлегендә халыктан сораулар күп булмады. Һаман да шул җирлек халкы ел саен күтәргән юл һәм су белән тәэмин итү мәсьәләләре шишелеш көтә. Мөслим Крашуран юлы мәсьәләсендә район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов пандемиягә бәйле хөкүмәт программалары аша бүленгән акчаның киметелүен билгеләп үтте. Көріп тұрасыз, бұл енді ауылдарымыз ішінен де көп біздің нефтепроводлар, ауыл юллары басу бойынша. Сіздің яққа тем более өтейді проводлар. Қияға зышы бүгін күнді. Проект іштері бек көп көлем ақша сұрай. Жаңа көре, әрбірсі уақытты жеткешін болар деген ниетте қалабыз. Бүгін шартлап бір кімді болмай деген сөз етмейді. Крашуран авыл җирлегендә 197 йортта гына кеше яши. 3 авылда фельдшер-акушерлык пункты бар. Татшуран төп мәктәбендә 26 укучыга 10 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп бинасында урнашкан балалар бакчасына 5 сабый йөри. 5 авылга бер мәдәният йорты һәм бер клуб эшли. Юллар каралган, утлар яктыртылган. Хәзерге вакытта бездә сулар бар инде, бик яхшы. Безнең инде клубларыбыз яхшы эшли, библиотекаларыбыз. Biz indi авылдан бик канәгать. Менә шунысы гына безнең авыл сау бүгенге көндә читкә китеп эшләүчеләр күбрәк инде. Потому что авылыбызда хәзер фермалар юк. Шунысы гына. Крашуран авыл җирлегендә узган ел үзара салымны 1000 сумнан җыйганнар. 40 000 сум урам яктырткычларының төзеклеген тәэмин итү өчен 30 000 артыгы су магистрале ремонтына тотылды ди авыл башлыгы. Каенсазда обелиск ясаганнар, Крашуран обелискын ремонтлаганнар, Татшуранда һәм Каенсазда су башнясына будка кую, Татшуран мәктәбенә койма кую, Ташйылга паркына, Каенсаз зиратына койма тоту өчен дә үзара салым акчасын тотканнар. Су проблемасы узган ел бик авырлык белән хәл ителде, но инде İçerge bik yoraklı bulmasa da avul halkı şundan işe, çişmege yürüyüz,
менә Кереш Шуран чишмәсендә рәтләп куйсалар, тагы да рәхмәтле булыр идек. Урамнар якты, урамнарны чистартып торалар. Культура өлкәсенә килгәндә концертларга катнашабыз, оештырсалар инде чыгарга әзер торабыз, йөгереп чыгабыз. Быел үзара салымны 700 сумнан җыярга булганнар. Акчаны юлларны төзекләндерү, су линияларын ремонтлау, авылларны төзекләндерү өчен файдаланачаклар. Римма Абзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Үзебезнеке үзебезгә калачак. Тойгылда ул җирлегендә яшәүчеләр үзара салым хакында шулай ди. Тойгылда ул җирлегендә үткән җыеннан Мөнира Арсланова репортажы. Җирлектә салым түләү планнары арттырып үтелгән. 2 яңа йорт салынган, кайберләренә ян кырмалар өстәлгән, тышланган, түбәләр алыштырылган ди авыл җирлеге башлыгы Дамир Минхаҗев. 15 кеше Намус агрофирмасында эшли, Август компаниясендә эш урыннары булдырган. Сейфуллин, Карамов, Сиддикова, крестьян фермер хуҗалыклары, кош үстерә, Калимуллин хуҗалыгы мөгезләр итерлек асрый. Күпләп сыер асраучылар сөтләрен җыючыларга да тапшыра, үзләре дә продукция әзерләп сата. Бүгінгі күнде Түйгілді жилігінде 4 ауыл барый. Анда 1053 кіші яши. Шуардан 349 пенсионер. Мәктәп яшындагылар 99, мәктәпкәчә яшьләр, яшьтәгеләр 48, студентлар 45, эш яшындагылар 512 кеше. Узган 2020 елда 3 бала туган, 18 кеше бу дөнья белән хушлашты. Файызы кооперативы иң күп эш урыннары бирүчедә, җирлеккә иң күп ярдәм итүчедә. Фирман җәмгыятенең дә ярдәмчеллеген билгеләп үтте җирлек башлыгы. Шәхси эшмәкәрләр Илнур Әхмәтҗанов, Сәил Каюмов халыкка сәүдә хезмәте дә күрсәтә. Эшмәкәрләр 80ләп кешене эшли иткән. Тойгылдылар Агромастер компаниясында башка өлкәләрдә дә хезмәт куялар. Үзара салым акчасына Ташлыярда иске мәктәп, мәдәният йорты, балалар бакчасы коймалары профнастилга алыштырылган. Мәдәният йортының түбәсе ремонтланган. Быел үзара салым акчасын 700 сумнан җыярга сөйләшкәннәр. Беренче-икенче төркем инвалидлар өчен 350 сумнан. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин үзара салым акчасының әһәмияте, президент программаларының үтәлеше һәм башка мөһим мәсьәләләр турында сөйләде. Җирлек үзенең вазифасын үткән салым җыю буенча, үзара салым буенча гына түгел, салым буенча менә земельный налог үтәлеше 308%, имущественный налог 117%-ка үтәлгән, НДФЛ 159%-ка үтәлгән. Менә нинди генә кыенлыкта үткән ел булса да, 20 ел менә сез үз төп вазифаларыгызны үтәгәнсез. Район башлыгы Рамил Муллин үзара салым акчасына башкарылган эшләр авылларның йөзен уңай якка үзгәртә һәм бу программа белән шәһәрләрдә кызыксына дип билгеләп үтте. Ул авыл яшәешенә кагылышлы сорауларга җавап бирде. Җирлек тормышында актив катнашкан Ринат Баевка рәхмәт хаты тапшырды. Мөнира Арсланова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда авыл бетә дигән фикерне еш ишетәбез. Яшьләр авылда калмый чөнки. Сәбәбе дә бар, авылда эш юк. Тугаштан Диләрә һәм Илнур Шихаповлар башка фикердә. Эшләре дә бар, акчалары да. Шихаповлар гаилә фермасы турында Лилия Шәймиева. Шихаповларның гаилә фермаларында бүгенге көндә 80 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Шуның 34-е савым сыерлары, калганнары бозаулар һәм буаз тоналар. Без килгәндә бер сыерлары бозаулап кына ята иде әле. 80 баш малыбыз бар. Көрегез. Бик уйламадык та инде бу әтидән калган әти башлап җибәргән эш, шуңа аның эшләгән эшен калдырмыйча дәвам итәбез. Авыл җирендә яшим дигән кешегә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Эшлим дигән кешегә эштә җитәрлек. Дәүләт ягыннан да булышып торалар. Әтиләре Илсур Шихаповтан калган эшне дәвам итә яшьләр. Ярдәмгә әниләре Нурзифа апа да килә. Эшлим дигән кешегә эш карышмый шул. Дус һәм тату гаиләне үзара тырышлыкта берләштерә. Авыл җирендә эшләсәң эш бар, эшләргә кирәк. Ну яшьләр авылда бик күп түгел инде. Эшләсәң файдасы бар инде. Түк эшләргә генә кирәк. Шихаповлар алга таба дәүләт программасы ярдәме белән торакларны киңәйтергә, маллар санында арттырырга уйлыйлар. Эшләр өчен барлык төр техникалары да бар. 2 МТЗ трактор өстенә Илнур быел өр-яңа К700 тракторы сатып алган. Һәр сыердан тәүлегенә 12 литр сөт савып алып, көндә 300 литрдан артык сөт тапшырып киләләр. Гаиләдә 2 уллары да үсеп килә. Алар да әти-әниләре, әби-бабайлары юлын сайлар ахыры. Бу гаиләдә яшәү тәмен бары тик намуслы хезмәттә күрәләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Метрейге Ватаным Татарстан газетасы журналистлары келді. Мақсатлары Рузель Минхажев белән танышу екен. Казан журналистлары белән очрашудан безнең репортаж. Ватаным Татарстан газетасы бу минем туган авыл исемле бәйге үткәргән иде. Бәйгенең Без бит авыл яшьләре номинациясында Раушания Шаяхматова җиңү яулады. Бәйге шартлары буенча журналистлар Фәния Әхмәтҗанова һәм Марат Кәбиров язма героя Рузель Минхажев белән танышырга килде. Рузель турында шактый гына беләбез дип уйладык, әле белеп тә бетермәгән без икәнне килүгә ул безнең үзенең цехына алып барды, үзенең бик эшчән, бик акыллы булган егетләре белән таныштырды. Без аның белән сөйләштек, менә мәктәп каршындагы парклар белән таныштык. Рузельнең эшләрендә сокланабыз. Икенчедән менә авыл халкы өчен бик шатлы, чөнки мондый эшмәкәрләр булу авылда, ул авылга яшәргә этәргеч бирә, ул авылның яшәве дигән сүз. Раушания Шаяхматова Түбән Камада яши. Аның язмалары әледән-әле Татарстан яшьләре газетасында дөнья күрә. Раушания апаның нәсел җепләре Метрейгә туташа. Тумышы белән ул тугаш кызы. Әнисе Фәния Метрейдә туып үскән. Шуңа мин һәрбер җирдә мин язучылар нәселеннән бит үземне таныштырам да, минем әби тирә-якта данлыклы итек басучы булган, ул дөрес. Җын язганда нин язган, әни инде мәрхүмә 5 баласын тыйдырыр өчен май язганда май язган. Мен үзем күземә нәрсә күренә, шуны татарстан яшьләренә яза акылдан язып барамыга дип шаяртырга яратам инде. Кичәдә Раушания ханымның улы Ильяс Шаяхмәтов та катнашты. Ильясны райондашларыбыз Яңа гасыр каналының манзара тапшыруы аша белә. Журналист та Ильяс, җырчы да, алып баручы да. Кайберәүләр хәтта кичәгә дә Ильясны күрер өчен генә килгәннәр икән. Мөслим яклары минем күңелемдә, канымда, нәрсә әйтсәм дә үземне һәр вакыт мөслим егете дип әйтергә курыкмыйм. Шушында ыксуларында йөзеп үстек. Бабаем, әбием тугаш авылында яшәделәр. Монда һәр вакыт кайтып тордык. Субханалла диясе килә, мөслим урамнары ул теге Казанда түгел, кайдадыр Европа шәһәрләрендә йөргән сыман, киң урамнар, чип-чиста ишек аллары, субханалла. Язучы Марат Кәбиров белән халык журналист буларак та танышты. Марат әфәнде моңа кадәр концертлар алып баруын да әйтте. Гомумән мин инде татар гәзит журналларының барысына да ниндидер өлеш кертергә тырышам. Сөембикә журналында да бер минем рубрика хатын-кызлар тормыш темасына кагылышлы әйберләр басыла, ай сайын басылып бара. Шәһәри Казанда инде котышкыч темалар юк бит инде, шуңа менә шундый темаларга әйберләр эшләйбез. Аннан соң Идел журналы белән хезмәттәшлек итәбез. Анда инде мин яшьләрне ничек язарга өйрәтәм. Шул уңайдан үзем дә өйрәнеп калам. Республика журналистлары килүнең сәбәбе Рузель дидек. Очрашуның төп герое да Рузель булды. Авылдашлар аның һәр чыгышын алкышларга күмде. Кичкенәдән үк менә йөрәгендә Метрей дип янган бер учак, һәм ул гомер буе кешегә тынгы бирми. Метрей исемен чыгару, күтәрү безнең инде йөрәкләргә салынган. Һәм менә шушы бердәмлек, шушы хис безне һәр вакытта берләштерә, авылыбызны күтәрергә ярдәм итә. Бүгенге көндә авылыбызда яшьләребез бик күп, Аллага шөкер, гаиләләр төзиләр, йортлар салалар, балалар үстерәләр. Без инде моңа бик сөенәбез һәм киләчәктә дә шушындый чараларыбыз күбрәк булып, киләсе буыннар да безнең сыман авылны яратып яшәсә иде, biz шул тәрбияне бирә алсак иде дигән теләктә калабыз. Метрей яшьләре кичәне җыр моңга торды. Метрейлеләрнең актив һәм бердәм булуларына тагын бер кат инандык. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Район мәдәният йортында театр атналыгы үтте. Үзешчән театр коллективлары арасында иң яхшы дип табылганнары район мәдәният йортында чыгыш ясады. Метрей халык театры чыгышы турында алдагы сюжетта. Зал тулы халык артистларның уйнавын тында алмый күзәтте. Үз роленә кереп китеп уйнаган Метрейлеләргә әфәрин диясе генә кала. Гүзәл ролен уйнаган Рәзилә Хәбибуллина, судья Камилә Әхмәтвәлиева, әткәй белән әнкәй рольләрен башкарган Рүзәл Минхажев, Энҗи Галимованың һәр хәрәкәтеннән театр тормышы чагыла иде. Әйтерсең дә алар район үзәгенең түгел, ә дәүләт театры сәхнәләрен тота. Туфан Миңнуллинның Саташу спектаклен сәхнәләштерәбез бүген. Ул нәрсәсе белән ошады, шул кадәр үтемле, 20 ел элек язылган булса да, ул бүгенге көндә дә актуаль мәсьәләләрне күтәрә, югалмый аның бүгенге көндәге торышы һәм бик уйландыра торган спектакль. Йөрәккә бәрә, менә үзеңнең нәрсә өчен яшәгәнеңне. Шундый гади генә сүзләр, ләкин шундый тирән мәгънәгә ия. Мин дә бу театрда, спектакльдә Фәридә ролен уйныйм. Бу кыз инде безнең судья булып килә. Ул шушы театрда дөрестлек өчен көрәшә. Ул барысында да дөреслекне тели, кешеләрне бик теге кыерсытмаска инде тырыша.
Әсәрнең эштәлеге бүгенге көн тормышын чагылдыра. Әти-әнисен шушы дөньяга тудырган өчен судка бергән төп герой күпләрдә негатив фикер калдырса да, герой үз образын тулысынча ачып бирә алды. Бу спектакльне күргән шәхес яшәүнең чын мәгънәсен аңлаячак дип әйткән иде Рүзәл. Бу чыннан да шулайдыр. Сәхнәдә артист буларак беренче мәртәбә үзен сынап караган Метрей авыл җирлегенең экс-авыл җирлеге башлыгы Айзат Гыйльфановка бирелгән Харис роле үз героен тапкан диярсең. Сәхнәдә дә бик яхшы уйнады. Кыскасы, Метрейлеләрнең бу чираттагы җиңүе булды. Туфан Миңнуллинның Саташу дигән драмасын карадык. Шул хәтле эштәлекле, шул хәтле бүгенге көнгә туры килерлек театр күрсәттеләр безгә. Оларга бик зур рәхмәт. Оларның алдагы эшчәнлекләрендә дә уңышлар телисе килә. Позитив халык театрын зал алкышларга күмде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясында янгын куркынычсызлыгын кисәтү буенча тәрбия сәгате узды. 10нчы сыйныфлар янгыннан саклану чараларын өйрәнде. Дәрестә безнең коллегаларыбыз да катнашты. Гимназияда тәрбияви чаралар бик еш үткәрелә. Укучылар өчен дә мондый форматтагы дәресләр аеруча кызык үтә. Бу атнада тормыш иминлеге нигезләре фәне дәресенә кунак итеп Мөслим һәм Сорман районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе урынбасары Алмаз Әфләтунов чакырылды. Администрация, руководство гимназияны безне чакырды. Мин шулай чакырганны каршы алдым да килеп 10нчы класс укучыларына әзенә пожары буенча мин әйтеп куйдым. Лекция әзенә укытып чыктым. Дәрестә укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирүдән тыш, беренче ярдәм күрсәтү, янгыннан саклану чаралары, профилактик чаралар турында да әңгәмә оештырылды. Шушы мәктәп эчендә генә интеграция түгел, төрле Мөслим районында урнашкан организациялар белән дәрескә туры килә торган темаларга без инде төрле оешмаларны чакырабыз. Алар инде как практик буларак, аларның күрсәткән шушы галымнары укучыларга үтемлерәк була. Обыжы дәресләрендә без практиканы өйрәнәбез. Хәзер инде дөньяда бик күп пожарлар, инде ахыр елга күп пожарлар булды безнең Татарстанда, шул Мөслимдә күп пожар булып тора. Мондый практик дәресләр, шул пожардан ничек коткарылырга, первый помощь безгә нык файдалы инде. Первый помощь бит инде шул урманда булсаң да, хәзер кыш, урманда кайдыр уйнарга чыксаң да, первый помощьта, пожардан качуда бик файдалы әйберләр дип саныйм. Үсмер чорда алган белем һәм тәрбия дәвамлы була диләр. Нәкъ менә мәктәп чорында үзләштерелгән мондый төр дәресләр егет-кызларыбызга алдагы тормышта методик әсбәп булып тора да инде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Barcha галимнәребезне тәрбияләп торучы, барыбызга да үзенең ризыкларын, нигъмәтләрен безләргә ирештереп торучы Аллаһы Хак Тәгалә исеме белән башлыйбыз. Я Раббым, безнең кылган гыйбадәтләребезне, эшләнгән изге эшләребезне кабуллардан кыл. Һәр барчабызның да сиңа карата әйткән хәмд сәнәләребезне кабуллардан кылып, аларны кыямәт көннәрендә изге гамәл дәфтәрләрендә күрергә, Я Раббым, насыйп әйлә. Безнең сөйкле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез барып ирешсен. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчабызны төрле милләттә, төрле җирлектә, төрле урында бу дөньяга барлыкка китерде. Һәм бу дөньяга килгән вакытта беребез дә сайламады кем булып тууыбызны,
Беребез дә сайламады безгә нинди исем куша икәнлекләрен. Беребез дә сайламады татармы, урысмы, яки бүтән милләт халкы булып үсәсеңме дип, телисеңме дип беребез дә сорамады. Аллаһ субханаһу ва тааля теләде, һәм безнең яраткан әти-әниләребез сәбәпле без бу дөньяга барлыкка килдек. Һәм әлхәмдүлилләh, Аллаһ субханаһу ва тааля инде барыбызны да менә бу җирлектә яшәүчеләргә мөрәҗәгать итеп әйтүем, ул да исә Татарстан җөмһүриятебездә инде әлхәмдүлилләh төрле милләт кешеләр яши. Татарлар да бар, урыслар да бар, чуашлар да бар. Һәм төрле бүтән милләт кешеләре ошбу җөмһүриятебездә яшиләр әлхәмдүлилләh. Һәм әйтәсе килә, Аллаһ субханаһу ва тааляның менә шулай иттереп безне төрле телләрдә, төрле төсләрдә барлыкка китерүендә үзенең бар хикмәте. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля бу турыда үзенең Коръәни Кәримендә әйтә, дөрестлектә ди без сезләрне халык кылдык, барлыкка китердек, шууба ва кабаила ли таарафу ди. Төрле кабилә, төрле милләт рәвешендә без сезләрне барлыкка китердек ди, ли таарафу, сез бер-берегез белән аралашыр өчен, бер-берегез белән танышыр өчен, мөгамәлә кылыр өчен сезләрне барлыкка китердем дип Аллаһ тәала әйтә. Һәм дөрестән дә җәмәгать. Тел ул, милләт ул үзенә күрә бер Аллаһның безгә биргән нигъмәте. Һәм әгәр дә Аллаһ тәала безне яраткан икән, һәм безнең әти-әниләребезне татар теле һәм татар булып Аллаһ тәала безгә бу дөньяда яшәргә биргән икән, әлбәттә ки без үзебезнең телебезне сакларга. Һәм үзебезнең телебез белән сөйләшергә, һәм кешеләр белән аралашканда, бигрәк тә гаиләдә, бигрәк тә балаларыбыз белән аралашкан вакытта үзебезнең телебездә аралашу кирәктер җәмәгать. Һәм бигрәк тә әби-бабайлар, инде әлхәмдүлилләh, Аллаһ тәала сезләргә насыйп итте оныклар, оныкчыклар. Һәм инде әгәр дә сез әби-бабай була торып, үзегезнең шушы оныкчыкларыгыз белән, оныкларыгыз белән үзләренең менә шушы татар телләрендә сөйләшмәсәк, нәрсә булыр? Нинди дәрәҗәгә ирешерләр алар? Нинди үзләренең безнең хәерле булган, динебездән килгән хәерле гореф-гадәтләренә каршы килерләрме? Яки ниндидер бүтән мәгълүмат алырлармы? Һәм бүтән җирлектә ниндидер үзенә күрә гыйлем алырлармы? Әгәр дә без аларга җиткезмәсәк. Һәм аятның ахырында да җәмәгать Аллаһ тәала әйтә: "Инна акрамакум индаллаһи атқакум." Нинди генә тел булмасын, нинди генә милләт булмасын, алар Аллаһ тәала каршында барысы да бер тигез. Әлбәттә ки без ниндидер телне, ниндидер милләтне күтәрергә теләмибез. Юк, әлбәттә ки. Һәм шуның өчен дә Аллаһ тәала әйтә: "Әммәдә ләкин менә шушы милләтләр һәм кабиләләр арасында иң хәерлесе кем Аллаһ тәаладан курка, кем үзенең динен ирәнә, һәм кем Аллаһ тәаләгә якынаерга тели, һәм аның кушканнары буенча эшли икән, аның тыйган гамәлләреннән тыйла икән, белсен, ул Аллаһ тәала каршында иң хәерлесе һәм иң зур дәрәҗәгә ирешә торганнарның берсе булып тора." Һәм шуның өчен дә Аллаһ тәала һәр барчабызга да үзебезнең динебезне өйрәнергә, һәм әлбәттә ки үзебезнең телебезне дә, һәм үзебезнең милләтебезне дә югалтмыйча, шушы телебез белән сөйләшеп, әңгәмә корып, үзебезнең балаларыбыз, оныкларыбыз белән шушы телгә кайтып яшәргә Аллаһ тәала һәр барчабызга насыйп әйләсен. Тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә тулы иман белән ла илаһа иллаллаһ сүзләре белән яшәргә я Раббым һәр барчабызга да насыйп әйлә. Субханака Аллаһумма бихамди, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейһи.